Стоять! Ә хәзер минем яныма. Инспектор Рәсим Тәүгелдин. Сез нигә бер машинага җидәү төялдегез ул? Без бит артистлар. Артистлар? Әйе. Мин дә артистлардан ким түгел. Син кемсең? Мин Ләйсән Гимаева. Ә, алайса мин Булат Бәйрәмов инде. Ләйсән Гимаева, чё-то бер дә ошамаган син Ләйсән Гимаевага. Ә? Ну әйдә, җырлап күрсәт. Миннән Булат Иртән дә кич Сәхнәләрдә йөгереп йөри Минем өчен армый һич. Җанашым Булаткаем, Әле дә син бар әле янымда, Җырлап калыйм әле син барында. Җанашым, китмә син, китмә син. Җанашым Булаткаем, Әле дә син бар әле янымда, Җырлап калыйм әле син барында. Җанашым, китмә син, китмә син. Ләйсән Гимаева! Кая китте? Да, болай ничава. Ләйсәнгә ошаган. Ә менә Ләйсән янда кем утыра анда? Танымыйсызмы? Ә! Таныдым. Бу бит минем тегене. Яшьли сөйгән ярым. Каршы алыгыз! Яшьли сөйгән ярым, син кемнәргә калдың? Кемнәрнең икән кочагында? Төшләремә кер син, өннәрендә кил син, минем йөрәгемдә юк чагында. Төшләремә кер син, өннәрендә кил син, минем йөрәгемдә юк чагында. Бик зур рәхмәт приглашение өчен. Эльвира Хамматова иде сезнең янда. Кара әле. Ә менә ул тегесе кем соң менә? Тегесе. Опа, таныдым. Бу бит җәмәгать тегене. Индийский чәй. Принцесса Нури. Зитта, Гитта, Джимми, Джимми, Әлфия Әзгамова каршы алабыз. Сизмисеңмени бу заллар җанатарлар белән тулган, Тышка чыгарга куркыта, урларлар кебек сыман. Сизмисеңмени бу заллар җанатарлар белән тулган, Тышка чыгарга куркыта, урларлар кебек сыман. Залдагы халыктан менә тик минем өчен туган. Аермаларны миннән, әписез калам Ходам, әписез калам Ходам. Залдагы халыктан менә тик минем өчен туган. Аермаларны миннән, әписез калам Ходам, әписез калам Ходам. Әлфинә Әзгамова иде сезнең янда, хөрмәтле дуслар. Менә карап-карап торам да, опана! Вот это мужик! Җәмәгать, үзегез каршы алыгыз, мин куркам. Үземнең матур икән, көзгедән карап беләм. Тамашачыга ашарга өч кило йөрим сөртәм. Бер акаеп карадым, тагы бер кат уйландым. Равил Мияусымый сәйд, бер утырып еладым. Бер акаеп карадым, тагы бер кат уйландым. Равил Мияусымый сәйд, бер утырып еладым. Рүзидә Шәрәфиева иде сезнең каршында. Бик зур рәхмәт, Резидә апа. Булдырдың. Ой, безнең сандугачыбыз, профессорыбыз күрми дә калмаганмын. Җәмәгать, каршы алыгыз, татар эстрадасының сандугачы һәм дә профессоры Венера Ганиева. Хей, алкышлар! Хей! Диңгезләргә су керергә көтеп алам җәй аен, укытулар ялыктыра. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Так. Безнең машинада калды. Опа! Ә бу кем алда? Неужели, җәмәгать? Җәмәгать, беләсезме кем? Максим Галькинның апасы. Әй, ту, әнисе. Примадоннасы. Каршы алыгыз. А я живу одна. Такие вот дела. А всё она взяла и мужа увела. И он теперь живет с этой дурой крошкою. Целует ручки ей, греет ножки ей. О-о-о. Ау, ау, ау. Күренмиме монда? Җүнләп карагыз, утырмыймы шунда? Минем күңелем һаман, һаман Галкинга ашкына. Чөнки мин ханым, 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 ханым Брошкина. О-о-о. Hey! Алла Пугачева! Бик зур рәхмәт. Килегез әле монда. Җәмәгать менә шулай җырлыйлар инде алар. Җиде кешегә бер права тотып. Бик зур рәхмәт. Менә халык та сине яратты. Шулай бит, җәмәгать? Кара әле, чибәркәй. Менә синең чын исемең ничек соң ул? Рәмилә. О, ничава икән. Рәмилә, ә үзең кайсы яктан? Мин Буадан. Ә, Буадан. Ә мин Бугульмадан дип торам. Кара әле, безнең Бугульмада да бит бик шәп җырчы бар. Кем әле ул? Кем әле ул, җәмәгать? Ишетелмәй. Дөрес. Халык сорый, Рәмилә. Киттек. Сандугачым, ник сайрыйсың, ни моңың бар бу айда? Мин дә синең кебек моңлы, сабыр итәм шулай да. Сандугачым, гүзәлем, тибрәтмә тал үсәген, түзәргә калгач түзәрмен, өзелсә дә үзәгем. Шул ук Резидә Шәрәфиева, Венера Ганиева, Алла Пугачева һәм Алсу Рәмилә Хәмидуллина. Кәефләрегез ничек? Шәпме? Соң шәп булгач, ник алайса миңа теге акушер-гинекологка караган кебек карап утырасыз? Ә? Минемчә, менә саф һавада, бергәләп, табигать матур. Ә сез беләсезме соң? Иң беренче Ходай Тәгалә дөньяны яраткан. Ә аннары соң нишләгән? Бераз ял итеп алган. Ял итеп алгач, инде кемне яраткан ул? Ир-атларны яраткан. Ир-атларны яраткач, тагы бераз ял итеп алган. Ә аннары соң инде, әлбәттә, безнең гүзәл, матур хатын-кызларны яраткан. Менә, җәмәгать, шуннан бирле инде Ходай да, ир-аты да ял күргәне юк. Бик зур рәхмәт. Менә тыңлап торыгыз, ир-атлар. Ул бит хатын-кызлар теге ни, сотовый телефон кебек. Акчаң бетсә сөйләшмиләр. Аның заманасы китте ахрысы инде шулай. Менә минем үземнең кечкенә малай бар. Ул миңа ошаган инде шок. Бер заман каникулга әбисен алып кайттым. Әбисенә кайткач, әби инде минем теге теща, бывший укытучы, монарга әйткән. Ну-ка, улым, дүрт хәрефтән торган миңа бер 20 сүз тезеп чык. Ну, малай, отличник, нәрсә, тезгән дә биргән. Теге үзе дә шутник, әбисенә янына килгәндә, әби, кара әле, Өч хәрефтән сүз әйтимме, дип әйтә, ди. Бер заман тигез әбисе, яш авызына. Мин кайтып кердем, малай елап утыра. Әйтәм, нәрсә булды? Нәрсә булсын? Әбигә әнә өч хәрефтән мир холодильнигын әйтмәкче идем. Китерде дә сукты. Мин әйтәм, тещаны сүгәм, әйтәм, нәрсәгә син малайга суктың? Тегендә малай шыпырт кына килде дә, карале, әти, әбинең яңагына бир әле. Әйтәм, нәрсәгә? Как нәрсәгә? 88 яшенә җитеп, әллә нәрсәләр уйлап йөрмәсен, ди. Менә җәмәгать замана китте. Ә нәрсә хәзерге яшьләр? Менә олы малай 22 яшькә җитте. Ну, кызлар белән бераз чуала инде бер көнне көтеп алдым әле тегене дискотекадан. Әйтәм, улым, кызың бар дип ишеттем. Син әйтәм, кызыңны дөрестән дә яратасың, әллә әйтәм, шурый-мурый гынамы? Ну, чушь, пап, ансы минем эш ди. Әйтәм, ярар минем эш. Ну, кызың әйтәм, сине яратамы соң? Ну, чушь, әти, ансы кызның эше инде. Әйтәм, тора-бара, өйләнерсең. Өйләнгәч, әйтәм, кая яшәргә уйладыңмы соң әле? Малай уйлап-уйлап торды да, менә монысы, әти, синең эш ди. Вот, мәйтәм, балалар. Сезгә кызык ул чабып утырасыз. Менә хәзерге яшьләрне күз алдыгызга китерегез. Әчегән квас эчәләр дә миңгерәп йөриләр. Бер заман кайтып барам, тегендә берсе ләх исерек ауган. Әйтәм, карап торам, нишләп бара бу? 5 метрдан еракта тагы берсе ауган быкырдыкка. Карап торам, тегесе килде дә, Карале, брат, син бит эчә дә белмисең. Менә мине кара, мин нормально кайтып барам, рәшәткәдән рәшәткәгә. Ә син нәрсә? Ә теге нәрсә оялып тормады, башын күтәрде дә, кел-кел зараза, скоро рәшәткә бетә ди. Вот сиңа мә. Бөтен яшьләрне армиягә куырга кирәк, җәмәгать. Вот элеккеге вакытта армия булган. Хәзер нәрсә ул бер җыл гына. Менә сез күз алдыгызга китерегез, безнең татар эстрадасы йолдызлары ничек хезмәт иткән. Менә бер хәбәр ишеттем, имеш, Айдар Галимов теге хезмәт иткәндә самолеттан парашют белән сикерәләр икән. Тегендә иптәш майор җыри. Так, первый пошел. Нормально. Второй, прыгай. Так, третий, прыгнул. Четвертый, так, башкорт, Айдар, кил әле монда. Давай, сикер. Алматы, чын күңелдән әйтәм, сикермим. Как сикермисең? Абый, минем бит аякларым бик киң. Шуңа сикерә алмыйм мин. Әни дә төшкә керде. Әни әйтте, улым, парашютың ачылмый ди. Әйтәм, как ачылмый? Әйтәм, бир парашютыңны миңа, әйтәм, ә үземнекен сиңа бирәм. Бер заман Айдар парашютын ала, сикереп төшә, тегендә парашют ачылып китә, Ә тегендә мимо иптәш майор оча. Ну анаңны! Вот, җәмәгать, сезгә кызык, ә мин сезгә шуны әйтәсем килә. Һәрвакыт бер-беребезгә телибез без. Исәнлек, саулык, исәнлек, саулык бар булса барсы да була. Ә яшьләр күбесенчә тели, бер кыстырып баскан да, җәмәгать, бәхет теләргә кирәк, бәхет булса барсы да була дигәч, 90 яшьлек бабаң бу сүзләрне ишетеп, батырып баса да, А-а, бәхет, кичә бер бәхетне очраттым инде, ну, сәламәтлегем җитмәде, дип әйтә ди. Шуңа күрә сәламәтлек тә, бәхет тә, шатлык та бергә булсын. Рәхмәт сезгә. Киләсе очрашуларга кадәр. Ә мин киттем дальше лечи итәргә. Ой, менә тагы көз, сентябрь, укырга 11 ел. Ул бит минем өчен пожизненный. Мин инде менә беренче сыйныфта үзем укыйм. Китәсе килде экстерном бишенче сыйныфка. Шушы матур көннәрдә республика көне җитә. Яңа пиджак тектердем. Нормально булганмы? Әйбәт. Киттем аннан соң директорга. Мин үскәч директор буласы килә. Ә үзебезнең директорны лагерьга, концлагерьга. Бер көнне кереп баскан идем. Әйтәм, директор абый, бөтен соравыгызга җавап бирәм. Зинһар өчен мине беренче сыйныфтан бишенче сыйныфка күчерегез әле. Теге миңа шаккатып карап тора. Карап торды да, сорау, сорау дисең. Пиджагың нәрсәдән ясалганны беләсеңме? Әйтәм, как, белмичә. Чүпрәктән? Һа, чүпрәктән. Ә чүпрәк нәрсәдән ясалган? Тегенең селкенеп торган сакалына карап, җыннан мин әйтәм. Һа, ә җынны каян алалар? Әйтәм, сарык бирә. Димәк, сиңа бу пиджакны нинди хайван биргән инде? Әйтәм, нинди булсын? Әти бирде. Димәк, минем әти сарык булып чыга мәллә? Бу инде хәзер китте миңа кызып. Әйтәм, мин дә хәзер сезгә сорау бирәм, күчермәсәгез, ике аяклы тычкан кем ул дидем. Тик әйтәм, минем мультфильм карамаган дип беләсең мәллә? Микки Маус ди. Әйтәм, ике аяклы үрдәк кем алайса? Скрудж Макдак. Әйтәм, үзегез сез Скрудж Макдак, үрдәк болай да ике аякта ул. Логика кая? Шуннан кызып китте теге. Әгәр дә бишенче сыйныфка күчәсең килсә, бөтен комиссиянең соравына җавап бир, ди. Мин судта басып торган кебек басып торам. Бөтен комиссия кереп тулды. Тып-тын завуч, биология укытучысы, тагы бер математика укытучысы да кергән. Миңа сорау бирә башладылар. Җәмәгать, мин ул сорауны бирергә оялыр идем. Менә сез беренче сыйныфта ул сорауга ничек җавап бирәсез? Менә абый синең белән сөйләшәм. Миңа завуч сорау бирә. Сыерда дүртәү, хатын-кызда икәү. Нәрсә ул? Нәрсә елмаеп утырасың? Син дә шуны уйладыңмы? Ә? Шул инде шул. Аяк. Сез нәрсә уйлап утырасыз? Әле монсы чепуха. Аннан кызып китте биология укытучысы миңа карап тора. Ул, ул сорауны мин әйтәсе дә килми. Менә сез аны бөтенегез көненә ничә тапкыр эшлисездер белмим, күп тапкыр эшлисез. Менә син аны абый басып эшлисең. Апа җаным, син аны чүгәләп, ә этләр өч аяктан эшлиләр. Нишлиләр? Нишли? Нәрсә оялдың? Оялып утырма, исәнләшәләр. Ир басып, хатын-кыз чүгәләп, этләр өч аяктан. Ай, я бүтән әйбер уйлап утырган ахрысы. Бигрәк минем кебек мыек астыннан гына карап утырасың. О, бу сораумы? Ә иң ахыргы сорау, җәмәгать, иң авыры туры килде. Математик укытучысы торып басты да, алтыга сигез күзләре белән миңа карап тора. Минем бит баш аэропорт кебек, кергән әйбер чып чыгып бара. Мин карап торам, әйтәм, сорау сездән, җавап миннән. Теге миңа сорау бирә. Менә нанам, антеннада биш чыпчык утыра, шуны икесен аткач күпме кала, ди. Әйтәм, берсе дә калмый. Әйтәм, ул җүләр мәллә ул чыпчыклар ике чыпчыкның үлгәнен карап утырырга. Очалар да китәләр, ау фидерзейн, дидем. Теге кызып китте. 45 аяк размеры белән аякка басты да, күчмисең бер кая, ди. Әйтәм, күчәм. Әйдәгез, батл ясыйбыз. Капма-каршы сорау сезгә бирәм. Әгәр дә җавап бирә алсагыз, күчәм, әгәр дә юк икән, күчмим, дидем. Тыңлагыз. Хатын-кыз, өч хатын-кыз бара урамнан. Өчесенең кулында да мороженый. Берсе ашый, берсе ялый, берсе ялап ашый. Шуның кайсы кияүгә чыккан, дидем. Шул вакыт бүлмәдә тынлык. Директор башын иде. Очып йөргән чебен дә туңтап, шушы сорауны ишеткәч, шыпыртын гына карап утырырга тотынды. Математик укытучысының авызы идәндә дер-дер килеп кенә миңа Ялап ашаганы ди. Мин әйтәм, юк, кайсының бармагында йөзек бар дидем. Менә сиңа логика. Мин җәмәгать шуны әйтәсе килә, мәктәп еллары уңышлы узып, нинди генә хәлләрдә булсак та, шундый шаян хәлләрне искә төшереп, укытучыларга гел сәламнәребезне биреп, кызыклы вакытларны искә төшерергә насыйп булсын. Миннән сезгә сәлам! Сез зарыгып көткәнсездер, мин дә сезне сагындым. Очрашасы сәгатьләрне Көтә-көтә зар булдым. Сәлам, дуслар, бу дөньяда Бары сез дип янам мин. Алдыгызда башны иям, Чын күңелдән сәламлим. Һей! Исәнмесез, көттегезме? Сезнең өчен килдем мин. Исәнмесез, саулармысыз? Сезне сөйгән артист мин. Килдем сезгә, алып килдем сәламнең иң кайнарын. Әйе, кайда гына йөрмәсәм дә, онытмадым сез барын. Сәлам, дуслар, бу дөньяда бары сез дип янам мин. Алдыгызда башны иям, чын күңелдән сәламлим. Һей! Исәнмесез, көттегезме? Сезнең өчен килдем мин. Исәнмесез, саулармысыз? Сезне сөйгән артист мин. Безнең яктан сезнең якка алып килдем мең сәлам. Вәгаләйкүм әссәламене сездә мин көтеп калам. Сәлам, дуслар, бу дөньяда бары сез дип янам мин. Алдыгызда башны иям, чын күңелдән сәламлим. Һей! Исәнмесез, көттегезме? Сезнең өчен килдем мин. Исәнмесез, саулармысыз? Сезне сөйгән артист мин. Исәнмесез, саулармысыз? Сезне сөйгән мишәр мин. Һей! Сәлам, дуслар! Нәрсә булды, Шарапов? А? Тагын нишләдең? Абый, А? китегез. Нәрсә, егылдыңмы әллә? Юк, абый. Әти ни суктымы? Ну, нәрсә булды? Ә? Кулга инсульт сукты, абый. Нәрсә сукты? Паралич. Тукта әле, ничек сукты? Шулай, менә сез җырлаганны күрдем дә сукты. Так, так. Мин җырлаганны күргәч сукты, ә? Ай, ай. Ә, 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 мин җырлаганны күргәнче ничек иде? Болай, е? Так, Шарапов, кыланма, җитте сиңа. Ярар инде, абый, апрель бит. Апрель. Никому не верь. Әйт әле, татар телең ничек? Кайсы тәмәке тарта? Шарапов, мин синең белән сөйләшәм. Татар теле әйбәт, ничек булсын инде ул минем. Әйбәт? Ничек инде әйбәт? Значит, икеле. Икеле? О, Шарапов, укы инде бераз. Ну, бераз Мәдинә апаның күңелен күрегез инде. Берәр бүләк булса да алып бирегез. Бер кечкенә булса эчле куеп җибәрер шунда. Абый, Нәрсә? без бит анарга зур бүләк ясадык. Нинди бүләк? Сез нәрсә, күрмәдегезме? Юк. Мәктәп ишек алдында зур, зәп-зәңгәр төстә мощный двигательле трактор тора. Трактор? Шарапов, трактор бүләк иттегезме? Ну, молодец, молодец, Шарапов. Әйе, нәкъ шундый ук төстә ике пар колготки бүләк иттек, абый. Уф, Шарапов. Так, Шарапов, утыр. Хәзер без синең татар телен тикшерәбез. О, утырталар хәзер. Утыр. Я, әйт әле миңа, Шарапов, 1886 елда татар әдәбиятында нинди зур вакыйга булган? Менә шул гына җитми миңа хәзер. Уйла, Шарапов, уйла. Туктагыз, абый, помощь залы. 1886 елда нәрсә булган? Кем? Аңладым мин. Теге ни, абый? Җәлил Мусин туган. Кем? Әй, Тукай Габдуллин. Шарапов. Габдулла Тукай туган. Соң алар икесе дә бер кеше инде, абый. Менә син бөтенесен тигезләп бетердең инде. Тигезләнгәннәр. Ә менә 1891 елда нәрсә булган? Ха. Нәрсә булсын? Тукайга 5 яшь тула. Шарапов. Үтерәсең син мине, үтерәсең. Тукайга 5 яшь. Юбилей. Юбилей, әйттем бит. Так. Ярар, Шарапов. Башка темага күчәбез хәзер. Берлек һәм күплек санына. Ага. Менә әйт әле миңа, бер хатын-кыз булса, ул берлек сан буламы? Әллә инде күплек санмы? Ә, Шарапов? Юк, монда мин наданмы, ул наданмы? Нәрсәме? Юк, абый, погода әйбәт, әйме, халыкта. Бер хатын-кыз булгач, берлек сан була инде, әлбәттә, абый. Вот, вот, молодец, Шарапов, менә беләсең бит. Ә, өч хатын-кыз булса нәрсә була? Нәрсә булсын? Роддом була! Нәрсә, Шарапов? Эш этажда абый. Җитте, Шарапов, нәрсә сөйлисең син? Утырам мин. Утыр. Утырам. Ярар. Ә менә хәер, шуны урысча әйт әле миңа. В единственном числе һәм в множественном числе. О. Менә помидор в единственном числе ничек була? Так, так, так. Ничек булсын инде теге, ни? Помидор. О, дөрес. Вот, молодец, Шарапов. Яхшы. Ә в множественном числе? Помидоры. Молодец, молодец, Шарапов. Ну, дальше, дальше ничек. Аннары соң кыяры, суганы, редиски. Шарапов. Утыр. Я. Икеле, Шарапов. Тагы икеле. Икеле. Икеле? Мин синең күбрәк булган саен Мәдинә апаңны күбрәк жәлли башлыйм. Мәдинә апаны нәрсәгә жәлләргә аны? Кыяр, суган янсы да ашамый. Нәрсә ашатырга инде сиңа, абый? Ну? Туктагыз әле, абый. Нәрсә бар? Сезгә дә бер сорау бирсәм ярыймы? Е, ну бир. Менә сез фазан белән борчак нәрсәсе белән аерылганны беләсезме? Ник белмәскә? Беләм. Фазан э, кыш ул оча торган, э, борчак үсемлек, аны ашыйлар. Дөрес. Әйе. Фазан ул кыш. Әйе, кыш. Аны башта аталар, аннары соң ашыйлар. Ә борчакны башта ашыйлар, ну аннан соң ата башлыйлар абы. Нәрсә сөйлисең син, Шарапов? Ятсыз. Разве шуны халыкка сөйләргә ярый? Менә аталар, атып утыралар бит. Шарапов җитте дип. Иң серле әйбер дөньяда ул хатын-кыз логикасы. Хатын-кыз логикасы диләр. Юк бит анда логика. Әйтегез әле менә, ирләр, нигә хатын-кызлар күзләрен буяганда авызларын ачалар? Тяга җитми микән? Аннан күчәләр каш йолкырга. Нәрсәгә ул кашны йолкырга? Әгәр дә иртәгә син аны карандаш белән буйыйсың. Дөресе шул. Өченче көн бер кыз эшкә урнашырга килде. Мин инде анкетасын тутырам. Әйтәм, исемегез? Резидә. Фамилиягез? Бикбирмиева. Кызык. Сезгә ничә яшь? Хатын-кызның яшен сорамыйлар. Менә үзегез уйлап карагыз, ә мин аның кайсы җиренә карап яшен белергә тиеш? Агачның яшен беләләр бүкәндәге түгәрәкләрне санап. Ә мин бу имәннең күкрәк диаметрына карап белергә тиешме? Ә була әле хамелеон хатын-кызлар. Яшен әйтә ул, ләкин икеле. Мәсәлән, миңа 30 яшь. Ләкин күңелем минем һәрвакыт унсигездә. Утызмы, унсигезме? Әллә унсигез дә утызмы? Унсигез дә утыз булса, җиденче ярты була бит инде ул. Менә сез минем өйләнгәнне ишеткәнегез бардыр, әйе бит? Уникенче апрель. Булачак хатын белән ЗАГСка бардык. Паспортны бирергә, заявлениегә. Паспортны бирдем мин шыпырт кына. Шул вакыт хатынның паспортын сорадылар. Менә шул вакыт нәрсәдер сизендем мин бүген булмас диеп. Хатын сумкасына паспорт артыннан кереп тә китте. Дөнья да беткән кебек булды. Бер сәгать үтте. Ике. Инде авызлар ачыла башлады. ЗАГСны да яптылар. Кыскасы, өч көннән соң полиция табып китерде аны. Әле тугызынчы сыйныфта бер шәһәр кызы белән йөреп алган идем. Ой, үземне шундый җүләр дип хис иттем мин ул. Менә теге шәһәр кызы. Анарга этергән ошамый. Карга каркылдаса ошамый. Җитмәсә, ВДВда служить итеп кайткан Таһир абый тегенәргә шәһәр дурысы дигән. Ә бу миңа аны хәзер кыйнарга куша. Мин шул вакыт үземә нәтиҗә ясадым. Бер гаепсез кешене чын дөреслек өчен ничек кыйныйм инде мин? Аннан бер юлы гастрольдән кайтып кергән идем. Бүләкләр белән инде ишекне ачып сюрприз дип әйтмәкче идем. Хатын чыгып бара. Матурым, мин хәзер 5 минутка гына күршеләргә кереп чыгам, ә син 30 минут саен ботканы болгатып тор, ди. Кайда монда логика? Хатын өйне җыештырса, беттең. Бер әйбер табып булмый. Ул чәйне эзли-эзли, җәмәгать. Кибеткә чыгып керүең хәерле. Ачуымнан хатынга шалтыратам. Әйтәм, чәй кая безнең? Менә шул вакыт хатын сине чын җүләргә калдыра. Ой, хәчтерүш. Чәйнең кая икәнен белмисеңме? Чәй шкафта. Тоз дип язылган кофе банкасы эчендә, ди. Менә сиңа логика. Мужик белән хатын-кыз логикасы нәрсә белән аерыла? Мужикныкы төгәл, Ә хатын-кызда һәрвакыт вариант бар. Менә сез миннән сорагыз, сез бүген кич Рамил бушмы диеп. Мин әйтәм, юк дип. Ә хатын-кыз, юк. Ә нәрсә? Алай түгелме? Ой, минем бабай әйтмешли, минем хәлгә кала күрмәгез. Бабайның беренче хатыны роддомда ята икән дә, Сәрия апаң. Ул вакытта бит телефон юк, таптым дип шалтыратып әйтергә. Малаймы, кызмы икәне карга үзи булмаган. Бабай мескен һәр көн шушы роддом янына барып, кычкыра торган булган инде, таптыңмы диеп. Тапканны ишеткәч шатланган. Хәзер беләсе килә, кызмы, малаймы? Малай дигәч, тагы да дәртләнеп киткән бу. Ә кемгә ошаган соң? Иң кызыгы шунда бит. Карале, Сәрия, Кемгә ошагансың, битең генә күрсәтә алмассың микән? Аптыратма әле, кемгә-кемгә, син аны барыбер белмисең, дип әйтә ди. Менә шулай. Бабай шуннан соң хатын-кызларга ышанмый башлады. Үлер алдыннан минем әбигә икенче хатыны була инде ул аның. Мескен сорый икән. Җаный, бик зур рәхмәт, гомер буе терәк булып яшәдек. Менә биш минуттан үләм дә китәм. Бер соравым бар иде. Зинһар әйт әле, менә шушы яшәгән дәвердә син миңа бер тапкыр да хыянәт иткәнең булдымы ул, ә? Әби куркып калган шул вакытта. Җани, курыкма, әйт, биш минуттан үләм дә китәм бит инде. Менә куркып торам әле. Әйтүен әйтермен дә, үлмәссең дип куркам, ди. Ә инде безнең хөрмәтле хатын-кызларыбыз һәрвакыт романтика ярата, шулай бит? Ирләр һәрвакыт чәчәк бүләк итергә тиеш, үзләренең назын. Менә хатын-кызга чәчәк, шәм алыйк. Мәсәлән, җизни матур апага 8 мартка бер ванна шампанский белән тутырган. Матур апаны яткызган да шунда. Үзе шәм кабызырга гына борылдым, ди. Борылып карасам, ярты ванна шампанский юк. Матур апаң лях исерек ята, ди. Менә сиңа логика. Хатын-кызның юк дигән сүзенә беркайчан да ышанмагыз. Хатын-кызның киеме дә күп әйберне аңлата. Менә хәзер кызлар күбесе инде яз җиткәч юбка кияләр бит яз көне. Ә менә юбкада була разрезлар. Арттагы ярык беләсезме нәрсәне аңлата? Минем артта бар дигәнне аңлата. Ә инде ярык яннан булса, сиңа да юк, миңа да юк. Ә инде ярык алдан булса, ансын үзегез беләсез инде. Ә бүлә була хатын-кызлар шахматистка кебек. Менә һәрбер иргә шахимат куя. Менә күз алыйк, бер хатын-кыз автобуста бара икән. Кеше күп, нишләргә? Акчаны җибәргә кирәк билетка. Янда бер кыз басып тора. Бу кызга син дип эндәшергәме? Әллә сез дипме? Бу логистик уйлыйбыз. Ага, бу минем остановкада төшмәде. Димәк, бара хәзер бүтән остановкада төшәчәк. Пакетында вино. Значит, мужик янына бара. Виносы кыйммәтле. Димәк, матур мужик янына бара. Ә безнең районда ике генә матур мужик. Берсе минем ирем, берсе минем сөяркәм. Минем сөяркә янына бара алмый, чөнки аның янына хәзер мин барам. Димәк, бу минем ирем янына бара. Ә минем иремнең ике сөяркәсе бар. Берсе Миләүшә, берсе Әлфирә. Миләүшә хәзер Египетка китте. Димәк, бу Әлфирә. Гафу итегез, Әлфирә, билет өчен җибәрә алмассыз микән? Ә сез каян мине беләсез? Бик зур рәхмәт. Менә шулай. Мазды минем кашларым, аудио колакларым, Черный бумер булыр идем, тазарсам бераз тагын. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, Сайрый, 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 сагындыра башлады. Эх, алмагачлары ла, сайрый сандугачлары, Сайрый, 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 сагындыра башлады. Люблю сине, люблю сине, люблю, ышанасыңмы? Ачлык елы туры килсә, тотып ашамасыңмы? Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, Сайрый, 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 сагындыра башлады. 20 чиләк утырттым, казып алдым 10 чиләк. Бакчага бәрәңге түгел, банан чәчергә кирәк. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, Сайрый, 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 сагындыра башлады. Je cinq je, je mets cinq je mets, je mets cinq je te Вот так. Хәзер егетләр кызыга, байга да, матурга да, ахыр чиктә риза була балалы хатынга да. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, Сайрый, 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 сагындыра башлады. Айдар Галимов Кытайда. Вынь-сунь, син-сунь-сань, вынь-вынь. Тәрәзәмне ачып куйдым, килеп кунды бер чыпчык. Сәлам Айдар, чын күңелдән, дигәнем булгач чукынчык. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, Сайрый, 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 сагындыра башлады. Hey, опа! Татарча кая барасың, урысча куда пойдет? Шамкайның кашы кыелса, миннән бурычка возьмет. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, Сайрый, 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 сагындыра башлады. Безгә дәүләт имтиханын барысына бирәсе, Уйлап тапкан кешеләрен тотып. Эх, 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 сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Тумышым белән Буадан, исемем минем Рамил. Юләр булып кылансам да, сезнеке бит инде мин. Эх, алмагачлары, Сайрый сандугачлары. Сайрый, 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 сагындыра башлады. Ашамыйм да, эчмим дә, сөяк кенә кимерәм. Кулыгызны чапмасагыз, сәхнәгезне җимерәм. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары. Сайрый, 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 сагындыра башлады. Эх, алмагачлары ла, сайрый сандугачлары. Сайрый, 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 сагындыра башлады. Сайрый, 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 сагындыра башлады. Сез минем өйләнгәнне ишеткән идегезме? Юк. Как юк? Өйләнгәнгә ошаганмысың? Ну, өйләнгәч, нормальный мужик тазарга тиеш ул. Минем кирегә китте ахрысы. Мин инде өйләнгәнне күбегезгә әйткәнем дә бар, гәҗитләрдә яздылар. Икенче зур шатлыклы хәбәрем бар. Әйтимме, юкмы дип уйлап утырам. Минем бит 28 сентябрь малай туды. Бик зур рәхмәт. Үзем бала-чага, тагы бер бала-чага булды. Нормальный мужик бит инде өйдә торырга тиеш. Хатын янында мин һәрвакыт нидә гастрольдә булгач, Утын пүлән дигән спектакль уйнаган идек. Мин анда бераз сәеркәй теге егетне уйныйм, татарчасы әйтсәк инде зәңгәррәк теге. Катымша. Икенче көнне утын пүлән уйнап йөрим спектакльне Раил абый Садриев соңыннан объявляет итә, менә сезнең каршыгызда сәеркәй ролен башкарды Рамил Шарапов. Мин инде баш иям. Кичә генә аның малае туды дигәне, бер икенче рәттә бер әбиең утырып тора. Торып басты да бу. Голубойларның да малайлары була мәл ул ди. Мин инде нишләргә белмичә, теге әле үземне әти дип хис итеп бетереп булмый. Кайтканым да юк малайга мин теге кыш бабай кебек елга бер генә кайтып керәм. Менә нормальный баланың весы күпме булырга тиеш? Ничә? Өч кило ярым. Ну, минеке өчтә 150. Мин инде аптырагач, мин әйтәм, әнидән сорыйм. Мин теге үзем табигатем белән ябык, оялам инде. Урамга чыксаң, җил белән китергә мөмкин. Я кайтып булмый. Мин әйтәм, әни, минем вес күпме исең? Туганда әйт әле, мин бит, мин әйтәм, ябык. Ну, белмим. Врачлар әйтте, улыгыз дүрттә 700 дип. Ага, ого. Сезгә кызу ул. Әни бит минем мишәр. Кайтып тагы бер үлчәгән. Ике дә 300 чыккан. 2 кило ярымга алдалаганнар әнине. Мин инде өйләнүем шуның кадәр. Хатын бит инде корсаклы вакыт, саклап йөрергә кирәк теге мин психолог кебек инде. Буада якларында бит инде җәй көне чиягә бай бик. Без инде кич прогулка чыгып китәбез хатын белән. Кая бар анда чия рәте белән. Бездән соң бер әйбер калмый. Кире кайтабыз, бер әйбер калмый. Инде куркып йөри башладым. Кич җитә инде, йокларга ятам, арыйм, йөри-йөри аның белән. Ул ничек арымыйдыр? Как 12 тула, тотына теге. Граната кирәк! Граната кирәк! Мин бисмилла укып ятам, әйтәм, малай террорист булып кына тумаса ярар. Аннан инде үзебез беләбез, теге һәрвакыт хатын белән кая больницаларга йөрергә кирәк, консультациягә барабыз, женскийга. Мин мужик булып барсам да барам инде, кая барам мин. Мин женский консультациягә кердем, утырып кына торам. Анда бит бөтенесеннән анализ алалар хәзер. Мужиктан алалар, хатыннан алалар, бабайыңнан, әбиеңнән, үлгән бабайларыннан. Мин утырып торам, бер апаң чыгып бара. Анализлар биргән ахрысы, моны кире борганнар. Теге кире борылу шул, яблочный сок алып килгән. Бу апаң инде үзе уйга калды, куркып калды, говорит, малайга нәрсә җибәрдем икән мәктәпкә ди. Ә минем иң куркканым шул. Ярый без исән-сау анализларны бирдек инде, матур гына, теге радио тыңлап утырам. Без инде теге төрле буын бит инде корсакка уза, матур балалар тәрбиялиләр. Теге нинди генә яшьтә булма, менә студентлар, үзем укыйм. Күрәсең, күбесе корсаклы, шундый матур, карга рәхәт. Радиодан ишетмәдегезме? Теге корсаклы хатын-кызның, студент хатын-кызның эчендәге эмбрионы нәрсә уйлап ята икән? Өч ай уйлый. Әни мине таба микән, юк микән ди. Икенче сай киткәч, әти өйләнә микән, юк микән әнигә ди. Аннан инде соңгы өч ай булгач, уйлап утыра инде теге мескен. Тирли-тирли. Бу ике хәчтүшнең стипендиясенә яшәп булыр микән исәү, ди. Мин инде иң курканым шул. Хатынны бик яратам, хөрмәт итәм. Мин инде курктык, иң курканыбыз теге бала пуповинага бәйләнеп, әйтәм, чорналып кына бетмәсә ярар. Яра мин ябык булган, каян да чорналырга вакыт та юк. Эш күп. Мин хатын алып барам, әйтәм, УЗИга йөрәк дөп-дөп тибә. Тик хатын җылый, әйтәм, УЗИга алып бардым, әйтәм, карагыз, пуповинага бәйләнмәде микән? Менә нинди УЗИ ул турыдагы апаң булгандыр УЗИдагы. Национальность какой ди. Мәйтәм, сиңа нәрсәгә национальность? Карагыз тизрәк, мәйтәм, анда бит күрсәтә. Национальность какой? Мәйтәм, национальность, мәйтәм, татар. Мәйтәм, юк, мишәрин. Мишәрин булса, выкрутится ди. Менә сиңа мә, ә бит төрле чаклар була. Ул иң амбициозный халык, минемчә, мишәрләр. Менә сез татар белән мишәр нәрсәсе белән аерылганны беләсезме? Татар яши кая уңа аңа уңайлы, мишәр яши кая аңа выгодно. Бер мишәр килгән, роддомга мин күреп алдым инде, бу иптәш абыең, теге бездә Тинтәле дигән авыл бар. Бу инде мескен кайгырып йөри, ди, туда-сюда, туда-сюда, мескен әйтәм, абый, кайгырма, нормально әйтәм булачак. Тегендә родильныйда тыңлап тора. Бер заман ишетәбез, хатынның тавышы түгел, ниндидер мужик тавышы чыга инде. Әйтәм, ишекне ачып карасак, тегендә акушер баскан, стәлдә биш малай ята, акушер шавып йөри, зинһар утны сүндерегез, утка чыгалар, дип әйтә, ди. Менә нинди хәлләр була. Дөнья булса барсы да була. Әллә сезнең дә шулай булдымы? Менә әйтегез әле, сез аномалиягә ышанасызмы? Менә гороскоп, аномалиягә. Менә минем өйләнгәч кияүләр барлыкка килә бит инде. Арчадагы кияү Илнар бар, аның безгә инде хатын туган килеп төшә. Менә ул бала табыр алдыннан теге Два капитана повестен укыган, ике игезәк туды. Ә икенче кияүнең хатыны Три мушкетер укыган. Кем туган дип уйлыйсыз? Юк инде, Боярский тумады, өч игезәк туды. Мин инде шатланып әйтәм, җизнигә әйтәм, җизни. Мәйтәм, матур апаң корсакка узды ахыры, мәйтәм, күрдеңме кияүләрнең, мәйтәм, берсе два капитан укыган, мәйтәм, өч мушкетер, мәйтәм, өч игезәк, аномалия, мәйтәм, синеке ничек? Эй, Рамил, куркып торам, хатын тугызынчы айда Али баба и 40 разбойников укыды. Шуңа күрә әйтәсе килә, кая гына йөрсәк тә, хөрмәт итик хатыннарны, ябык булабызмы, юк, без Тазамы, иң мөхиме, исән-сау булыйк. Залда утырган барлык мужиклар исеменнән хатын-кызларыбызга көчле алкышларыбызны җиткерик әле. Сәлам, сәлам. Хәерле кич, дуслар. Менә инде, менә мине күреп торасыз, әй бит, ярыйсы гына, ару гына гәүдә бит инде. Тотсаң, тотар җир бар, карасаң, карар җир бар дигәндәй. Менә безнең Буа театрында төрле-төрле экземплярлар бар. Ну, иң эффектный миндер инде. Раил Садриевтан кала. Бәлки, ул миннән соң кала. Белмим, ансы хикмәт анда түгел. Менә бездә бер бер ябык бер экземпляр бар. Менә искиткеч ябык малай. Менә коточкыч ябык. Теге Шарапов дигән. Рамил Шарапов. Менә күз алдына китерә аласызмы? Ике шырпы. Шырпы. Тегендә тоташ каш. Тоташ кашка ике колак эленеп куелган. Башка бер нәрсә юк. Әйе, менә хәзер мин аны чакырам. Кая ул, Рамил? Ерак микән? Ну. Менә. Менә шушы. Рамил, менә мин сиңа карап-карап торам да, әйме? Синең шушы ябык гәүдәңне күргәч, әйтерсең лә безнең илдә ачлык хөкем сөрә. Менә бөтенесе синең белән бергә ачка тилмерә сыман, беләсең менә. Илсур абый. Нәрсә? Менә мин сиңа карыйм да, Бар халыкның ризыгы синең бункерыңда бозылып ятмый микән дим. Нинди бункер? Төпсез бункерыңда. А, минем корсак турында сөйлисең. Бу энекәш бункер түгел, бу мозоль. Трудовая мозоль дип атала. Моның өчен бик күп тырышырга кирәк. Озак еллар. Ерактан карап торганда, велисапед көпчәгенең грыжа чыккан кебек. Ә син беләсең нәрсә кебек? Син теге тозлап киптерелгән пиво эчә торган вобла кебек, беләсеңме? Нәрсә дип хатының сиңа кияүгә чыккандыр, белмим. Шул, экономия булсын өчен. Ничек? Ну, балык дисең бит. Ну? Мәсәлән, хатын эштән кайта, матур гына пиво ала да, балыгы юк. Янына мин килеп басам да, лаштырдатып жалап кына алачак. Үзеңне генә саран дип уйлаган идем, хатының да шул икән. Минем белән бит Бөтен җирдә уңайлы. Уңайлы да, менә беләсеңме, менә минем дуслар күбәй бит. Дуслар миңа әйтә, менә сиңа карыйбыз да, күз алдына теге Жерар Депардье килә, шуңа ошаган син диләр. Жибар, кем? Жерар Депардье? Жерар Депардье. Җырларың белән Шаган Депардьесен белмим. Син нәрсә, миннән көлергә җыенасыңмы? Нәрсә дип керәм? Мин матур гына, стройный, кая барсам да сыям мин, форточкага керәм икән, чыга алам, син керсәң дә чыга алмыйсың. Юк, нишләп мин форточка әзерлим, мин өй карагы түгел бит. Булмасаң бит. Менә алыйк троллейбусны. Ну? Троллейбус. Мин матур гына троллейбуска керәм, кондуктордан бер билет сатып алам, бер кешелек урынга матур гына иттереп утырам. Менә синең ише объектлар керә дә, 90, 60, 150 фигуралы. Бер билет алалар, өч кешелек урынга җәелеп утыралар. Кая монда гаделлек? Минемчә, кондукторга әйтергә, менә син керсәң троллейбуска, взвешиваниегә бастырып, ничә килограмм, шуның кадәр бәя куерга кирәк. Түлә. Алайса син мәңге җәяү җөрәячәксең. Ник? Беренчедән, синең авырлыгыңа туры килә торган билет чыгара алмаячаклар. Икенчедән, нинди нормальный водитель синең кипкән гәүдәңне күреп, вакыт әрәм итеп туктап торсын ди. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха. Ә сиңа диетага утырырга. Диета дигән сүздән минем зверский аппетит ачыла. Аппетит. Сиңа скотч диетасы. Ә, скотч теге спиртлы, виски беләм мин аны, шотландский, әйме? Ябыштыра торган. Кая, ничә? Ә, теге лентамыни? Кая ябыштырабыз? Корсаккамы, боткамы, кая? Авызыңа. Ни өчен авызга? Кашык кермәсен өчен. Син нәрсә, мин ашка үтәргә җыенасыңмы әллә? Ни ашка? Шәп диеталар бар. Мәсәлән, җиләк-җимеш диетасы. Әһә, анысы ничек? Ничек менә ул шәп диета, әйеме? Сиңа гына әйтәм. Ай башында башлыйсың. Ничек инде ай башы хәзер бит инде айның башы түгел. Ну, бу май җитә. Мәсәлән, майның бересе, Ну? бересе укроп кына ашыйсың. Икесе кыяр. Тукта, тукта, тукта. Бу бит җиләк-җимеш түгел, яшелчә диетасы була. Аша син! Өчесе помидор, дүртесе алма, бишесе суган, алтысы чибәрәңге. Аннан соң нәрсә була? Аннан соң Җидесе кырыгы җылы. Син чынлап та мине үтерергә җыенасыңмы? Юк, үтерергә түгел. Әйдә менә. Алайса мин сиңа беләсеңме, такмаклар чыгардым. Такмак? Әйе. Мин дә сиңа такмак чыгардым. Хәзер. Ну-ка. Тоташ кашлар арасыннан ике күзең елтырый. Тоташ кашлар арасыннан ике күзең елтырый. Ялгыш кына сиңа өрсәм, бөтен җирең калтырый. Ялгыш кына сиңа өрсәм, бөтен җирең калтырый. 9 гектар синең битең, күзең бер дә күренми. 9 гектар синең битең, күзең бер дә күренми. Корсагыңда 30 чиләк ничек итеп түгелми? Корсагыңда 30 чиләк ничек итеп түгелми? Һей, опа! Әрекмәнгә ошап тора синең ике колагың, Әрекмәнгә ошап тора синең ике колагың. Сирәк-мирәк ашап кара, үсмәс микән корсагың. Сирәк-мирәк ашап кара, үсмәс микән корсагың. Аю кебек атлауларың, җирән төстә сакалың. Аю кебек атлауларың, җирән төстә сакалың. Авызыңда җүнле сүз юк, керде чыкты акылың. Авызыңда җүнле сүз юк, керде чыкты акылың. Ярты метр ситсы җитә сиңа костюм тегәргә. Ярты метр ситсы җитә сиңа костюм тегәргә. Ничек итеп кызлар карый синең кебек җүләргә. Ничек итеп кызлар карый синең кебек җүләргә. Костюм сиңа тегәр өчен кирәк танык чехолы. Сиңа костюм тегәр өчен кирәк танык чехолы. Син ошарлык хатын-кызны мөмкин түгел табуы. Син ошарлык хатын-кызны мөмкин түгел табуы. Шырпы кебек аякларың менә-менә сыналар. Шырпы кебек аякларың менә-менә сыналар. Салам кебек нечкә куллар көчкә эленеп торалар. Салам кебек нечкә куллар көчкә эленеп торалар. Сүзә сүзә садарита тита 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 та. Тита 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 та. Тита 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 та. Тита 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 та. О, телефон алдым әле. Айфон. Настоящий. 500 сум. Ну, мин әйтәм, кытайлар молодец. Телефон супер, MP3 бар, видеокамера бар, телевизор күрсәтә. Но бер теге начар ягы бар. То ММСны җибәреп булмый. То СМС башка адреска китә. Бер юлы шулай 14 февраль җиткәч, День влюбленный көне бит инде. Хатынга сообщение җибәргән идем. Мәйтәм, мин сине яратам, сагынам, мәйтәм, бүген синең белән булам. Ә ул СМС минем 65 яшьлек начальникка килгән. Мин башта шаккаттым. Бу телефонның теге кыланмышларын әйтсәк, бер юлы шулай хатынның 45 яшьлек юбилеен уздырып ятабыз. Инде күп итеп кунак җыйдык. Инде кем ашый, кем җырлый? Ну, шәп иттереп уздырдык. Ну, теге кунаклар китеп барды хәзер. Теге балалар өйдә юк. Өйдә үзең генә калгач хатын белән нитәсе килә бит әле ул. Ну, инде утырып сөйләшәсе килә дим. Ну, без инде икәү генә утырып торабыз. Мин бит инде үзем романтик. Утны сүндердем, шампанскийны салдым. Шәм кабызырга дип, шырпы артыннан тумбочкага дип үрелгән идем. Теге телефонның ничектер навигаторы кабынып киткән, кычкырып ята, Вы ушли с маршрута, развернитесь, ди. Мин башта аңламыйча торам. Бик теге внимание бирмәдем. Хәзер инде ул бит шампанскийны эчкән саен кыза башласың. Теге кан кызган саен хатынга карасаң матурланганнан матурлана башлады. Ну, мәйтәм, абыйсының туган көндә колак тарталар. Мин мәйтәм, тартып тормыйм, 45 тапкыр үбәм дидем. И тотындым тиген үбергә хәзер тукран агачны тишкән кебек. 35-кә җиткән идем. Бер заман теге навигатор кесәдә вибрировать итеп ята. Осторожно, вы превышаете скорости. Мин теге шаккаттым башта тегене. Аның җәмәгать вибрациясе шундый көчле. Менә ул теге кесәдә вибрировать итә башласа, ширинкадагы замок үзеннән үзе төшә. Әле монысы чепуха. Ул телефоннан толком шалтыратып та булмый. Бер юлы шулай шалтыратып ятам, хатын белән әрләштем дә инде. Дуслашам дигәндә теща килеп кысыла. Ул да бездә яши. Хатынның приданный ул бездә. Ну, мин әйтәм, туйдым бу хатын-кыз бригадасыннан. Мәйтәм, нормальный яшәр өчен тынычлыкта. Мәйтәм, сатып алам бер җир. Мәйтәм, нормальный йорт төзим дә яшим. Тотындым хәзер шалтыратырга теге э, җир сатып ала торган нәрсә әле ул земельныйга. Бу телефон земельныйга эләгер урынына Зиратта җир ала торган ритуальный услуга конторасына эләккән. Мин бит сөйләшеп ятам, мәйтәм, исәнмесез, мәйтәм, миңа участок кирәк иде. Алты сутый дим. Теге миңа шаккатып, гафу итегез, бездә аның кадәр җир юк, бездә участок бер метрга ике метр гына ди. Алты сутыегызга 150 кеше сыя. Мәйтәм, миңа 150 кешелек кирәкми, миңа үзем өчен генә. Мәйтәм, мин анда тынычлыкта яшим, мәйтәм, агач белән тешлим дә, мәйтәм, көне буе ял итеп ятам, дим. Мәйтәм, миңа самый главный, якын тирәдә күл булсын. И мәйтәм, самый главный, күршеләр шуметь итмәсен унбердән соң. Теге мине тыңлап торды да, ә алар безнең унбергә кадәр дә тыныч яталар, ди. Мин инде шаккаттым да, әле тагы да сөйләшә идем. Бер заман кухнядан теща кычкырып ята. Кияү балакай, хирургка шалтырат әле, бил катты, ди. Мәйтәм, үзең каткан булсаң, әйбәтрәк булган булыр идем. Тотындым бу телефон белән шалтыратырга хәзер хирургка. Бу Кытай уенчыгы. Хирургка эләгер урынына Мебель сата торган кибеткә эләккән. Ну, мин үзем күптән хыялланып йөрим инде, мәйтәм, кухнядагы иске гарнитурны алыштырырга дип. Ну, мәйтәм, бер эләккәч заказ бирим дидем. Тотындым хәзер тегенәргә заказ бирергә, сөйләргә. Шул вакыт залга теща килеп керде. Ул бит мине хирург белән сөйләшә дип белә аның турында. Ә мин үзебезнең иске гарнитуры турында сөйлим тегенәргә. Мәйтәм, безнеке бетте. Мәйтәм, хатын белән өйләнгәннән бирле безнең белән. Мәйтәм, башта нормальные. Хәзер мәйтәм, бөтен җире шыгырдый. Мәйтәм, ал ягын карасагыз, ике яктан асылынып төшкән. Арттан бөтен җире кыела. Ачуымнан тугызынчы этаждан бәрмәкче идем. Жалко мин әйтәм. Лучше дачага алып барып, пила белән турыйм да мәйтәм, мунча ягам. Шул вакыт дигәндә тещаның психланганын күрсәгез, аның кычкыруыннан куркып, безнең мача астына җибәрде. Мин аңлап бетермәм мин кайбер җирләрен боларның. Ну инде бераз яши торгач, бер заман хатын минем бераз авырый бит инде. Лечение алам дип больницага ятты инде бу мескен. Ну әйтәм, яткан, яткан. Мужик бит инде хәлен белергә тиеш. Шалтыратам хәзер больницага. Бу тылсымлы уенчык. Больницага эләгер урынына ветеринарный клиникага эләккән. Мин бит тегенәрдән сорыйм, мәйтәм, исәнмесез? Кичә мәйтәм бер пациентканы яткыздылар иде. Теге доктор миңа ачуланып, ә, сезнең бетле хайваныгыз мәл ул, ди. Ну, мәйтәм, бетле дип инде. Мәйтәм, болай жуынып йөри. Ну, мәйтәм, хайван дисәң точно. Фәрештә түгел. Ну, мәйтәм, аның бит яхшы ягы да бар. Нинди яхшы ягы булсын? УЗИга, УЗИдан карыйбыз дип, корсагындагы җонын кырмакчы идек. Ул бөтенесен тешли. Врач наркоз ясамакчы, куркуннан тик үзенә кадады, ике сутка уята алмыйбыз, ди. Әйтәм, гафу итегез, пожалуйста. Әйтәм, УЗИ нәрсәгә соң? Как нәрсәгә? Без сезне котлыйбыз, ул сезнең корсаклы Җидене санадык, ди. Мәйтәм, как җидене, мәйтәм, безнең дуңгыз да моның кадәр таба алмый бит. Мин инде шаккатым, әйтәм, хәзер нишләргә? Курыкмагыз, бездә иң шәп ветеринарный клиника дигәнне ишеткәч, Шатлыгымнан эт кебек улый башладым хәзер. Вот, мәйтәм, Кытай уенчыгы. Әле ярый менә хәзер туган көнгә барам. Баҗайга шунарга бүләк итәм. Ул да бераз биесен әле. Кара, Рифат, менә күпме җомга кичен алып бардык әйме бергә. Безне хәзер һәрвакыт бергә бутый башладылар. Ничек бутыйлар? Шулай, бер юлы Буада сольный концерт куеп ятаем, записка җибәргәннәр. Кодалар, кодачалар җырын җырлап бирә алмассыңмы дип. Җырладыңмы соң? Угу. Беззвучно. Беззвучно. Бутыйлар инде ул, Рамил. Менә нишләтәсең? Бутасыннар. Әле миңа да, миңа да инде сәлам, Буа мишәр дип кенә исәнләшәләр. Оренбурдан булсам да. Син нәрсә дисең? Нишлә дим инде, сәлам дим. Яхшы. Менә бутыйлар дисең син, Рамил. Безнең нәрсә белән бутарга мөмкин инде? Без бит инде. Менә, әйдә, Рифат, без үзебез беләбез. Тамашачыдан сорыйк әле. Әйтегез, менә без Рифат белән нәрсә белән охшаган? Никс. Нәрсә белән? Вес диләр аны, вес ди. Ну, Кая әле Буада кычкырдылармы? Буада концертта шулай сораган. Ник сорый инде ул, әйме? Зал белән кычкыралар. Колак диләр. Колак. Колак, нәрсә инде колак колакка килгәндә, э, синең колагың минем колак янында дюймовочка гына. Ай, ай, җүләр үзен мактар ди. Менә сез беләсезме соң Рамилнең колагы ник болай икәнен? Аның бит тумыштан түгел. Рифат, җитте инде. Аның бит ике яшьтә генә үзгәргән колаклары. Рифат, акча бирәм, сөйләмә. Тукта әле, үзең мин акчага гына алдана торган түгел. Мин аптырадым, башта миннән көлеп сорый. Синең колакларың тумыштан шундыймы ди. Үзеңнекеләрне кара дигән идем, сүзсез калды. Ике яшендә әтисенә генә калдырган, әнисе дә инде, әнисе Казанга йомышлар белән киткән, Буада үстергән бала бит инде. Тукта әле. Ну, ике яшьлек бала нәрсә эшләмәс, яткан җиреннән йокыга киткәч, шул йомышын үтәгән инде. Атасы, моны болай яткырып булмас инде дип, ваннага су тутырып, йоклаган баланы уятмыйм дип, Колакларыннан гына тотып, ваннада чайкый башлаган. Шул вакыт аналары кайтып кергән дә, атасына әйтә ди, нишлисең, хайван, баланың колагын өзәсең бит, дигәч, атасы әйтә ди, колагы ерунда, Кул пешә әле монда, ди икән. Менә шуннан исән калган кеше бит ул. Рифат, син шундый сөйлисең. Как будто мин 41 елдан исән калган. И нәрсә колак? Беләсең килсә, мин бу колаклар белән универсиадада, не, водный плавание буенча чуть рекорд куймадым. Беренче урын алган булыр идем. Сул колакны көзән җыермам булса. Беләсең килсә мине, мине күбрәк, мине күбрәк Данир Сабиров какшаталар. Ага, нәрсәң белән, колакларың беләнме? Рифат, җиткән инде колак-колак. Менә мин Данирга нәрсә белән ошаган? Ә? Каш! Әйттем бит, Рифат. Кашлар бит минем иномарка. Яхшылап карасагыз, Мазда знагын күрәсезме? Яхшылабрак карагыз әле, аудио знакларында күрмисезме? Ой, үзеңне бел, чикерткә! Бер сикерсәң, өч минуттан гына төшәсең бит син. Теге копия Мишәр җырчысы Фирдүс Тямаев. Ну и что? Фирдүс бит ул минем туган. Ничек туган? Ничек туган, ничек туган? Менә без алар белән туганлаштык бер өч ел элек. Без үзебезнең үгезне аларга саттык та, аларның сыерлары белән бергә йоклаганда менә хәзер уртак бозау бар. Без хәзер туганнар. Туганнарча яшибез. Ну, ну, Фирдүс, Фирдүс инде менә Данир Сабиров сәхнәгә чыкса, анарга тамашачы теге өч артистка караган кебек карап тора. Ничек инде? Үзе бии, үзе җырлый, үзе шунда пародия күрсәтә, теге кофе три в одном. Ай, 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 кофе три в одном. Фирдүс тә, рус әйтмешли, не хуже. Энергичный җегет, сәхнәгә чыкса, үзенең энергиясе белән бөтен халыкны шаккаттыра. Менә кофе булмаса да, пакетиковый чәй. Бөтен халыкка җитә, әз-әз генә салып чыксаң. Әле беләсең килсә, ул Фирдүс автор-башкаручы да. Аның менә гап-гади, миңа аның гадилеге ошый. Ул авыл егете, авыл малае, эчендәге тышында аның. Казан! Бик күп концертлар бирәсең, Халык килә дә килә. Халык бит ул синнән түгел, пародияңнән көлә. Көнләшәм сине Рәфкатьтән, Фирзәрдән дә көнләшәм. Карбураннарыдай дулыйм, Салаватны күрсәтсәң. Көнләшәм сине Рәшиттән, Айдардан да көнләшәм. Карбураннарыдай дулыйм, Госмановтай сикерсәң. Һәй, бергә китеп. Фирзәргә син көнләшмә, ул сине тотып сүгә. Ә Рәшит абый ишетсә, ул совсем судка бирә. Салаватка көнләшмә, Рәфкатькә син эндәшмә. Айдар хәзер депутат, тоттыра сиңа китап. Мин Данира, син Тямай, иди гуляй, не мешай. Мин сәхнәдә булган чакта, син совсем лишний малай. Син Норлат, мин Азнакай, бездә халык бик тә бай. Син мишари, не шари, мин бит биим от души. Данир дия идем, акырып көлә идем. Артист булырсың дип белмәдем. Язмыштан юк узмыш, шулай бара тормыш. Җомга кичләрендә күрмәдем. Узды ничә җомга, калдык без бит уйга. Әллә киттеңме син зур ялга? Күренмисең бер дә, кирәк бит син безгә, тамашачы көтә бит көндә. Узды ничә җомга, калдык без бит уйга, әллә киттеңме син зур ялга? Күренмисең бер дә, кирәк бит син безгә, тамашачы көтә бит көндә. Фирдүс дустым, сиңа әйтәм, халык безне ярата. Фирдүс дустым, сиңа әйтәм, халык безне ярата. Икебез дә энергичный, шуңа халык шакката. Икебез дә энергичный, шуңа халык шакката. Эх, Мәккә, Мөкәрәмә, Мәдинә, Мөнәвәрә. Казанда булган хәлләрне сөйләмә берәүгә дә. Артист халкы шундый инде мактаганны ярата. Артист халкы шундый инде мактаганны ярата. Икебез дә дус булыйбыз, әнә халык кул чаба. Икебез дә дус булыйбыз, әнә халык кул чаба. Эх, Мәккә, Мөкәрәмә, Мәдинә, Мөнәвәрә. Казанда булган хәлләрне сөйләмик берәүгә дә. Бергәләп! Хоп! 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 Һәй! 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 Хоп! Һәй! Әйдә, әйдә, сандугач! Нәрсә? Чыршы өсләренә кунып, өздереп сайрый бер кош. Яңа ел икәнен белми, һаман сайрый тиле кош. Әйдә, әйдә, сандугач, үтә син теләгемне. Син генә аңлый аласың минем яшь йөрәгемне. Әйдә, әйдә, сандугач, үтә син теләгемне. Син генә аңлый аласың минем яшь йөрәгемне. Казан! Фирдүс Тямаев! Дамир Сабиров, Рамил Шарапов! Рифат Зарипов! Әйдә, әйдә, сандугач! Рәхмәт, Казан! Беребез кара, беребез ак, безгә шулай яхшырак! Бу урында гел кул чабалар. Ой, рәхмәт! Бик зур рәхмәт барыгызны бәйрәм белән. Рамил, күрдеңме, шушындый матур бәйрәм булгач, менә монда сәхнә тулып, сәхнә арты тулып, күпме артист җыелган, күпме популяр артист бит әле, ә? Ой, ә син, Рифат, беләсеңме соң, популяр булыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? О, популяр булыр өчен бик күп эш эшләргә кирәк инде, Рамил, җиңел генә түгел ул. Популяр булыр өчен матур иттереп, әлбәттә, менә җыр буенча китсәң, җырлый белергә кирәк инде. Сәхнә шрамы булырга тиеш. Ну, сәхнә шрамы дип инде теге уйлап торма, күз төбенә фингал дип. Ниндидер үзеңнең бер изюминкаң булырга тиеш, матур иттереп киенә белергә тиеш, гомумән, халыкныкы булырга тиеш. Халык яратса, менә халыкчан булсаң, син инде популяр буласыңдыр дип уйлыйм. Бу минем генә фикер. Ой-ой-ой, халыкчан, изюминка, ху-ху-ху-ху. Нәрсә? Популяр булыр өчен мишәр булырга кирәк. Ай Алла! Әйе, хәзер бит безнекеләр гел алда. Санап китик, Ринат Рахматуллин минем якташ, Фирдүс Тямаев, Рамил Шарапов и, и бетте. Кемнән сорамагыз, үзен мактар ди, аңладыгыз инде. Рамил, менә хәзер әйе, шулайрак булды, шулай соңгы арада менә мишәрләр сәхнәне баса башлады. Бу әйбәт тә, әйбәт кенә дип әйтик, бик әйбәт күренеш. Менә бит инде баштан Башкортстан кунаклары бушлай матур гына сәхнәне яулаган иде, татар сәхнәсен. Хәзер мишәрләр яулады. Шушы татар сәхнәсенә кайчан татарларга популярлык килер икән инде? Шуны көтәбез. Ә син менә татар комары белән мишәр комары нәрсә белән аерылганны беләсеңме? Комар ул урысныкы, черки диген. Один чурт шул ул. Менә татар комары башта бызылдап бара, бзззз, барып җиткәч тешли. Ә мишәр комары башта бызылдап бара, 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 бер метр җиткәч мишеньга туктый, кеше ишетмәсен дип атлап бара. И шунда манцы! Манцы. Менә сезнең мишәр артистларыгыз да нәкъ шулай инде, Рамил. Бер әйбәт халыкны эләктереп алса, манцы да манцы, манцы да манцы. Ник син нәрсә, мишәрне начар дип әйтмәкче буласыңмы? Начар дип әйтмим. Ник мишәрләрне яраталар? Фирдүс Тямаевны яратасызмы? Ринат Рахматуллинны яратасызмы? Ну? Ой, кызды бу, кызды, кызды. Үзләренекен бирәсе килми. Минемчә инде халык туйды ахырсы инде алардан, Рамил. Туйды. Ну? Э, менә син кара, әйдә син Тямаев бул, мин Рахматуллин булам. Халык шартлыячак, шулай бит? Белмим. Әйдә бәхәс. Давай. Мин Ринат та син Тямай, зажигай, брат! Давай! Ну, поехали, киттек! Эх! Диджей, поехали! Казань! Үтә гомер, үтә гомер, үтсә дә картаймыйбыз. Җырлап биеп баеганга без бер дә кайгырмыйбыз. Эх, гомер итәбез, без барсын да нитәбез. Уйнап биеп, җырлап кына иманнарын төтәбез. Эх, гомер итәбез, без барсын да нитәбез. Уйнап биеп, җырлап кына иманнарын төтәбез. Киттек! Хей! Хы! Сез супер! Ачуланып миңа китеп бардың, Мишәрлегең миңа юл алдың. Сугып җытсам сине гафу ит, Синең кебек кызу канлы мишәр бит. Тукта, Фирдүс, тукта, Фирдүс, язма әле. Син дә мишәр, мин дә мишәр, аңла әле. Популярлык затка түгел, кил монда. Көтәм сине буфет янында. Көтәм сине буфет янында. Опа! Гуляй, гуляй, Казан! Хуш китәм дигәндә тукталдың. Ярый әле безне тыңладың. Күперләр ишелсә, юлларың киселсә, бу сәхнәләр синсез нишләрсең? Буада тибрәлә язмышың, телефоныңны да алмыйсың. Тагын да көтимме, сабырлар итимме, онытылып син салган яраны. Тагын да көтимме, сабырлар итимме, онытылып син салган яраны. Салган яраны. Казан! Кем чыгарган бу Фирдүсне, кем залларын тутырган? Кайберләре аңламыйча үзе килеп утырган. Кемгәдер биргән барында, монарда соң нәрсә бар? Минем кебек би җырлый, җүләргә дә ошаган. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барысына? Артист бит ике чыга алмый, шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәек лә. Буанырлат кешеләре, без мишәрләр дисеннәр. Сәхнәгә чыгып барышым, Рахматуллинны алып, татармы син, мишәрме син, берләшик әле халкым. Артта авыл, алда шәһәр, шау-шулы безнең галәм. Мишәр халкы исеменнән ялкынлы кайнар сәлам. Артта эшләр, алда еллар, шау-шулы безнең галәм. Мишәр халкы исеменнән ялкынлы кайнар сәлам. Казан! Гуляй, Казан! Рәхмәт! Кәефләрегез ничек? Шәпме, менә мин залдан күптәннән инде карап торам, матур-матур апайлар утыра, хатын-кызларыбыз. Залда мужиклар бармы ул? Кайда? Бабай, бөтен Казанга син генә мужик ахыр монда. Сорауны икенчерәк бирим әле. Кем хатыннары белән килде, кулыгызны күтәрегез әле. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү, алтау. Ә хәзер кулыгызны күтәрегез, кем үз хатыннары белән килде? Теге ике тапкыр күтәрә, икесен дә алып килгән ахрысы. Мин инде нәрсә сөйлисе килә, теге без артистлар булгач, инде һәрвакыт бит инде телевидениедә күренәбез, һәрвакыт кызыксыналар, әле менә күптән түгел генә Акчарлактан журналистлар шалтыраттылар да, сорыйлар миннән теге, ничәнче елда карьерагызны башладыгыз, ничәнче, э, нинди төбәктән дип инде. Мин үзем Буа дәүләт сатира театрында эшләгәндә, теге әбиләр таный башлаган вакыт и шундый теге күңелдә мәхәббәт. Э, Раил, Раил абый Садриев янына килдем дә, мәйтәм, Раил абый, әбиләр таный башлады. Халык мәхәббәтен, мәйтәм, яулыйсы килә дигән идем, мәйтәм, берәр кая булса да концерт белән чыгарып җибәр әле. Рай, безне Раил абый чыгарып җибәрде. Биектау дигән район, Березка дигән авыл, анда шундый конкретный халык, концерт менә җидегә куелган, Ходай Тәгалә рәхмәте белән унынчы яртыда башланып та китте. Ну, мин әйтәм, әйтәм, килгән, килгән концерт куябыз, дигәндә шыгрым тулы халык, 46 хатын-кыз утыра. Ну, мәйтәм, килгән, килгән куерга кирәк. Кемдер җырларга әзерләнә инде, кемдер биергә. Үзегез беләсез бит инде, мәйтәм, артист булгач, һәрвакыт, мәйтәм, концерт алдыннан бөтен йомышларны бетереп керергә кирәк. Ну, авыл клубы булса, бәдрәф кайда була? Урамда. Нормальный бәдрәф бит әле ул клубтан бер 10 метр ераклыкта булырга тиеш. Бу ненормальный. 150 метр. Берәр конкретный йомышың булса, я барып җитә алмыйсың. Я йомышыңны үтәсәң, кире кайтып барганда, ярты юлга җиткәч, тагы эшлисе килә башлый. Әле ул бәдрәфне күрсәгез, Березка дигән авыл, бәдрәф каеннан ясалган, бөтен җире ботаклы. Бәдрәфнең эченә кереп баскан идем. Карап торам яры гына. Нәрсәдер миңа карап тора. Яхшылап башымны иеп карасам, минем афиша ята тегендә. Афишада дүртәү иек. Өчесе баткан. Мин исән калган. Мәйтәм, Шарапов, плыви, плыви. Мәйтәм, колак белә греби. Тезләнеп утырдым да карап торам теге ярыкка. Мәйтәм, берәрсе шунда ишекне ачып караса, Рамил Шарапов бәдрәфтә намаз укый дигән булыр иде. Инде торып бастым да әкертен генә хәзер. Ул бит теге җырчы булгач, әй җырчы дим инде, юморист булгач, шундый теге э, кызлар карый торган вакыт, ну мине кызлар беркайчан да яратмый иде. Ну нәрсәмне яратсыннар инде, колак зур, каш тоташ, буй бәләкәй, үзем кап-кара. Мин кыз булсам, үземне точно яратмаган булыр идем. Эй, ул беренче мәхәббәт! Нәрсә соң ул беренче мәхәббәт? Ул бит теге ашамаган җимеш, чабынмаган мунча кебек. Башта шундый кызыктыра, мин менә һәрвакыт шуны аңламыйм. Как шәһәрдән бер кыз авылга кайтып төшә, бөтен авыл егете кырмыска кебек тегенең артыннан чаба башлый. Читтән карап торсаң, май аендагы эт туен хәтерләтә. Шушы эт туеның сигезенчесе булып мин чабып йөрим. Ну инде теге кызлар бик карамый торган вакыт, Наташа исемле кыз кайткан иде инде, теге үзем гашыйк булып йөрим. Сигез егеттән соң миңа калды ул теге. 13 яшьтә бит инде гашыйк булып кына йөрисең, тегендә анкеталар тутырасың. Ну бабайга мактандым инде, мәйтәм, бабай, бер кыз белән мәйтәм таныштым. Бабай әйтә, улым, иң беренче кызлар белән башлаганда погода турында тотын, ди. Ну, мин тегене кич утырга чакырып алдым, хәзер ипләп кенә утырттырабыз, теге марҗа, мин татар, урысча гына сөйләргә кирәк бит. Минем урысчам фифти-фифти. Мәйтәм, Наташ, бездә погода хороша, когда гуляешь не спеша. Вот, мәйтәм, күптән түгел Ринат Рахматуллин пригодил, Тукта яңгырын җырын мәйтәм спел, сейчас мәйтәм 6 ай яңгыр не падает. Җәй буе бергә йөрдек, йөрдек тә инде көз җиткәч бит инде кемдер укырга китә, мин авылда калам. Тегене үзем джентльмен буларак озатып куйдым, поездга утырттым, үзем төшеп калырга омтылган. Китте поезд кузгалып. Ну, болай гына җибәрәсе килми бит теге Наташеньканы. Мәйтәм, Наташ, син мине ошаттыңмы, дим үземчә. Ну да. Мәйтәм, син мине любишмы дигән идем. Купе ишеге ачылып китте, тегеннән әрмән керә. Иң беренче борын, аннан күкрәк тулы җон. Ул әрмәнне күрсәгез әле теге арбуз сата-сата арган ахрысы, йокларга да ятты. Мәйтәм, Наташ, мәйтәм, син мине любишь икән, бер сурып пәп ит инде истәлеккә, ә? Нет, я стесняюсь, вон же лежит, храпит. Мәйтәм, ул ишетми ул безне. Ә ишетсә, мәйтәм, телисеңме барып бер җынын җылкып киләм. Тегенең күкрәк тулы җын, форточка ачык. Ул җыннарны күрсәгез, теге күлдәге камышлар кебек, туда-сюда, туда-сюда. Уртада бер җыны, мимыл, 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 мимыл. Мәйтәм, лишний җын бу, шалт тегене. Ну, мәйтәм, Наташ, мәйтәм, любишь икән, тагы бер сурып пәп ит. Нет, я стесняюсь. Мәйтәм, телисеңме, тагы бер җанын җылкып киләм. Курка-курка барам хәзер. Артык каушалып кителгән, учлап умырып алдым тегенең җынын. Кулда бер уч җын, күкрәк пеләш. Мин бит инде эгоист түгел, салкын тимәсен дип кире томалап куйдым. Мәйтәм, Наташ, син мине любишмы дигән идем, әрмән сикереп торды да, ай вай вай вай, любишь, не любишь, любишь, не любишь, я шо вам, поливай ромашку что ли, ди. Һәм инде ниһаять, үсеп җитеп теге Казан театр училищесына укырга кергән вакытта, Казанга килгәч бер кызык хәл булды инде. Сөйләп китимме? Кыска гына ул шундый, ну, студент булгач бит инде һәрвакыт теге такси, автобусларда йөрергә тырышмыйбыз. 2005 ел иде, трамвайга проездной алган идем. Үзе бер романтик бит мин, әйме? Трамвайга кереп тә утырдым. Утырып тора бер кыз, тегенең итәгендә песи, сездә песи диләрме, мәчеме? Бездә совсем маша диләр. Тегенең итәгендә пси. Ну, мин нормальный артист бит инде килдем дә тегенәргә комплимент ясыйм. Эй, мәйтәм, матуркай, мәйтәм, мин дә шушы пси урынына итәгеңдә иркәләнеп, сыйпаланып барырмын дигән идем. Теге миңа караганда мишәррәк булды ахрысы. Барасың килсә бар, мин бит аны кастрациягә алып барам, ди. Бик зур рәхмәт. Һәрберебезнең һәрвакыт кәефен күтәрергә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Мин менә карап-карап утырам да, залда безнең күбрәк утырган әниләр, әбиләр. Сездән сорыйм әле, менә безне тормышта иң күбе кем кайгырта? Әтиме, әниме? Әни. Әнинең кайгыртканын кайдан белеп була? Менә әни баланы садикка әзерләсә, Иртәнге алтыда торасың, сыер көтүгә китә син садикка. Әни инде шул вакыт теге балам туңмасын диеп, урамда җылы булса да, сине иң беренче киендерә, иң беренче сиңа майка кигезә. Ул майканы күрсәгез, әбиеңнең ночнушкасы кебек тезгә кадәр төшкән ул. Астан тарттыралар коричневый колготки. Ул мескен колготкиның нормасы моннан гына булырга тиеш. Ну, тамакка салкын тимәсен дип, муенга кадәр. Хәм йөрисең инде, мәйтәм, водолаз кебек, бөтен җирең тарттырылган килеш. Әле ул шуып төшә. Шул вакыт аягыңны аерып карасаң, 15 килограмм суган асылынып торган кебек. Бездә бит инде татарда бик кызык кына мәкаль чыгардылар хәзер. Элек бит инде беребездә дә сотовый телефоннар юк иде. Кем ничек сөйләшә, кемдер хат языша. Ул хәзер генә малаенда айпад, кызында планшет, атасында ай саен кредит. Әйе, менә нәкъ шушы кесә телефоннары белән, әйеме, әнинең ничек нык кайгыртканын белеп була. Көне буена кем шалтырата инде безгә? Әтиең бер тапкыр, подружкаң бер тапкыр, әни 46 тапкыр. Һәм инде шушы сүзләрем белән зур рәхмәтемне әйтәм. Иң беренче Ходайга, барлык балаларга әниләрне бүләк иткән өчен. Ә икенче зур рәхмәт, әниләр, сезгә. Без балаларга дөнья нурын биреп, Назыгызны жәлләмичә безне үстергәнегез өчен Ходайның олы рәхмәте сезгә. Әнигә авыр сүзләр әйткән чаклар күп булгандыр. Рәнҗеткән чакларда. Әни бит ул шундый фәрештә, әни беркайчан да чуланмый, әни беркайчан да рәнҗеми, чөнки ул әни. Әни үзе туңса да, әни үзе авырса да, балам туңмасын диеп, җылы киемнәрен салып, сиңа кигезеп, терел балам дип пәп итеп алулары. Мәктәпкә озатканда һәрвакыт сине хәер-фатихасын биреп, тәрәз төбендә сине карап озата һәм каршы ала. Ә без үсәбез дә югалабыз. Кемдер өйләнә, кемдер кияүгә чыга. Без бит беребез дә әйтә алмый. Әнинең күпме яшәгәнен, әнинең кайчан китәчәген беркем дә белми. Шуңа күрә исән чакта кадерләрен белеп калырга кирәк. Дустың сине ташласа да, әни беркайчан ташламый. Әни беркайчан кире какмый. Чөнки ул әни. Ә кемнеңдер бит әнисе юк. Кемдер гомер буе әни назын тоя алмыйча, кешенекенә соңланып, сокланып, көтә-көтә дә, кемдер дөрес юлдан китә, кемдер дөрес юлдан китмәүчеләр дә шактый. Ә кемгәдер Ходай Тәгалә бала бирсә дә, шушы баланы ятимлектә калдырып, роддом төбендә ташлап китүчеләр дә шактый. Ә монда баланың ни гаебе бар? Бер генә яшибез, кеше булып калыйк. Ә бар шундый әниләр, дүрт баланы аякка бастыра да, үстерә дә, олы юлга озата. Ә нигәдер шушы әниләр хәзерге вакытта авылларда ялгызлары ятимлектә картаялар. Ә кайда соң ул балалар? Менә зур шәһәрнең ачы җиле әйләнә дә болгана. Иске таш йорт почмагында басып тора бер ана. Башын игән, сузган кулын, өстә иске киемнәр, алар эшләп тупасланган, учта ята тиеннәр. Дүрт балага ана да син, ата да булдың үзең, алар өчен гомер буе җил-давылларга түздең. Иң олысы Себерләрдә акча эшлим диеп киткән, кайта алмый, күп тырышы, хат та язмый бик күптән. Икенчесе Мәскәүләрдә, марҗа килен янында, туйдан бирле хәбәр дә юк, ул бит белми барында. Өченчесе китеп барган, бөтенләй заман үзгәргәч, 5 ел элек хат язды ул, әнкәң хат язып җибәргәч. Я Ходаем, ялгыз ана, кем белерсең хәлеңне? Дүртенчесе сатып эчте соңгы мамык шәлеңне. Я Ходаем, залда утырган барлык әниләрне хөрмәт итеп, ярату йөзеннән, рәхмәт Ходайга, хөрмәтле әниләр сез булганга. Миннән сезгә Әнкәй җыры бүләккә. Сөннәт Хаитов көе һәм сүзләре. Хәер фатиха булып яңгырасын һәрберебезгә. Төннәрен төннәр дими, әнкәй күзләрен йоммый. Балам ничек тора диеп, һаман да нидер уйлый. Йом, әнкәй, күзләреңне, арыгансыңдыр син инде, балам кайтсын, Ходай диеп, сорагансыңдыр инде. Йом, әнкәй, күзләреңне, арыгансыңдыр син инде, балам кайтсын, Ходай диеп, сорагансыңдыр инде. Йом, әнкәй, күзләреңне. Күзләрең тәрәзәдә, әнием тора елап. Күзләреннән яшь тама, әнкәй утыра уйлап. Йом, әнкәй, күзләреңне, арыгансыңдыр син инде. Ходай диеп сорагансыңдыр инде. Йом әнкәй күзләреңне. Арыгансыңдыр син инде, балам кайтсын, Ходай диеп сорагансыңдыр инде. Йом әнкәй күзләреңне. Әнкәем күзләреннән Хаман тамчы яшь тама. Беркайчан әнкәеңнең Күңленә хәсрәт салма. Йом, әнкәй, күзләреңне, Арыгансыңдыр син инде, Балам кайтсын, Ходай диеп, Сорагансыңдыр инде. Йом, әнкәй, күзләреңне, Арыгансыңдыр син инде, Балам кайтсын, Ходай диеп, Сорагансыңдыр инде. Йом, әнкәй, күзләреңне. Йом, әнкәй, күзләреңне. Йом, әнкәй, күзләреңне. Йом, әнкәй, күзләреңне, әнкәй. Рамил Шарапов. Мин инде теге үзем шаккатып, исән-имин генә хәзер Буага кайтып җиткәч, теге нормальный мужик бит инде менә хатыны малае белән роддомда булганда нәрсә бүләк итергә тиеш? Чәчәк. Ә безнең Буада цветочныйлар белән бик проблема. Ту ябык ул, ту ватылган. Ну, Аллага шөкер, теге пенсионер әбиләргә рәхмәт. Алар менә кибет чатына чыгып утыра бер алты әбиең, антеннага чыпчыклар куйган, куйган, кунган кебек. Мин инде шушы әбиләрне күргәч, һәрберсендә чәчәк. Ну, әбиләрнең бизнес көчле. Әбиеңә ничә яшь, чәчәкнең бәясе дә шундый. 60 икән 60 сум. Киттем хәзер рәте белән иснәп. Мәйтәм, әби, юк, ромашка бүләк итеп булмый. Күчтем 70-кә. Мәйтәм, әби, 70-тә чәчәгең коелган. Монсы бәрәңге. Иң кырыйда утырган тетя Нюра, 90 яшь, роза гына сата. Бу бит минем иснәп барганны күрде хәзер. Мин белмим, сез нәрсә уйлыйсыз. Тетя Нюра торды да, Сынок, сынок, ты у меня понюхай, неделю стоять будет ты. Нәрсә уйладыгыз? Нәрсә уйладыгыз? Апа җаным, нәрсә уйлап утырасың? Бигрәк перезагрузкада утыра. Мин инде шулай исән-имин генә, теге хәзерге вакытта без э, гаиләм белән Казанда яшәп ятабыз дип әйтәсе килә. Бездән инде зур теге әтиләрдер, бабайлардыр инде зур абзыйлар шаяртып һәрвакыт көләләр. Менә инде сез һәрвакыт гастрольдә, сез гастрольдә, хатыннарыгыз өйдә кала, хатыннарыгыз өчен курыкмыйсызмы диләр. Мәйтәм, мин курыкмыйм, Дальнобойщиклар курыксын дим. Әнә мәйтәм, бер дальнобойщик чыгып киткән, хатыны мескен өйдә калган. Ул мескен хатын нишләсен? Хатын-кыз эшен башкара ала ул, ул эшли. Ә мужик эшен кем эшли? Ул бит теге урындыкның аягы ватылса да мужик кулы кирәк. Стәлнең чаты китсә дә мужик кулы кирәк. Бу инде мескен җитмәсә хәзер сатып алган теге стенка, фужер куя торган. Элек бит инде стенкаларны ясалган килеш саталар иде. Хәзер төзелмәгән килеш сатылгач, кертеп куйганнар. Ну, мужик өйдә булмагач, кемне чакырасың? Күршене. Күрше простой, безотказный, кергән булышырга. Ну, инде үзегез беләсез инде, мужик эше тик эшли башласа, шәп иттереп эшли инде. Аны тотырга кирәк, монысын бастырырга, аннан яткызырга. Ул бит инде мужик каты эшләсә тирли башлый. Тирли башлагач, ни эшлисе килә башлый? Чишенәсе. Бу инде мескен чишенгән, калган майкадан, подштанник. Ул бит әле тирләгәч подштанник белән кычыттыра. Подштанникны салган, калган теге нидән, безнең мәңгелек әйбер бар бит инде ул. Турбонадув, климат-контроль. Шунардан ясап ята. Бер заман ишеккә звонок. Хатыны барып караса, тигендә мужик басып тора. Бу монда турбонадув белән. Керсә бит надувать итә. Хәзер ни эшләргә? Алтынчы этаждан сикерер ерак. Ярый тигендә телевизор басып тора, ЖК телевизор, 50 сантиметр диагональ. Шуның артына шыпырт кына качып утыра да, тегендә мужик кереп тә баса. Так, хатын, син кофе яса, ә мин бүген прямая трансляция карыйм, футбол бара, дип әйтә ди. Тегендә мескен хатын 15 минут теге кофены болгатып тора. Залда бернинди тавыш юк. Неужели бәреп үтерде икән ди. Шыпырт кына залга кереп караса, мужик диванга утырган, бите аппак, чәче торып баскан, телевизор чатына карап утыра икән. Бу инде хатын шаккатып, матурым, нәрсә булды? Карале, хатын, залда аномалия ахрысы. Телевизор кабызып җибәрдем, футбол бара. Россия Азербайджан командасы футбол уйный. Россия командасыннан бер футболистны поледан удалять иттеләр. Зараза зал аркылы чыгып китте дип әйтә ди. Безгә инде һәрвакыт теге артистларга кыен бит инде ул э, сәхнәгә чыккач, халык янында зур имтихан биргән кебек борчыласың инде. Бу юмор атамы, атмыймы? Атмаса тагы да кыен инде. Нервы, депрессия, депрессия булгач, йоклап булмый, йокласаң начар төшләр күрәсең. Әле соңгы вакытта тычканнар күрә башладым. Әле нормальный тычкан керми, теге төштә тычканнар футбол уйный. Мин инде шаккатып бардым психиатрга, хәзер сөйләп бирдем, шулай-шулай дим, сиңа ял итәргә кирәк ди, миңа дару бирде инде бу, бүген кайткач эчерсең. Мәйтәм, бүген мин аны эчмим, иртәгә, ә ник бүген эчмисең? Мәйтәм, бүген тычканнарның финал! Миннән сезгә елмай, китек казык! Бик елыйсың килгән чакта, елмаеп бак күкләргә, елмаеп бак күкләргә, елмаеп бак күкләргә. Ходай жәлләми тараткан бәхетне бит күпләргә, бәхетне бит күпләргә, бәхетне бит күпләргә. Елмай, елмай, елмай әле, елмай сыныла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Елмай, елмай, елмай әле, елмай сыныла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Ничек килешә елмаю синең алсу йөзеңә, синең алсу йөзеңә, синең алсу йөзеңә. Дөньялар яктырып китә, күз тимәсен үзеңә, күз тимәсен үзеңә, күз тимәсен үзеңә. Елмай, елмай, елмай әле, елмай сыныла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Елмай, елмай, елмай әле, елмай сыныла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, яшик әле елмаеп. Әйткәннәр бит борынгылар, Адәм китерә юрап, Адәм китерә юрап, Адәм китерә юрап. Елмаеп бәхет юра син, Кайгылар усын урап, Кайгылар усын урап, Кайгылар усын урап. Елмай, елмай, елмай әле, Елмайсын ла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, Яшик әле елмаеп. Елмай, елмай, елмай әле, Елмайсын ла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, Яшик әле елмаеп. И бергәләп! Елмай, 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 елмай әле, Елмайсын ла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, Яшик әле елмаеп. Елмай, елмай, елмай әле, Елмайсын ла чыраең. Бу дөньяга бер килгәнбез, Яшик әле елмаеп. Бу дөньяга бер килгәнбез, Яшик әле елмаеп. Рамил Шарапов!